Түбән Кама шәһәре чираттагы юбилейына танымаслык булып үзгәрә. 2026 елда Кама ярында шәһәр төзелгәнгә 60 ел тула. Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка Түбән Каманың үсеш концепциясе тәкъдим ителде. Киләчәктәге Түбән Кама нинди ул? Җавабын хәбәрчеләребез белә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Рамил Муллин һәм башка рәсми затлар сатуында берничә объектны карады. Күп функцияле үзәкнең бу бүлеге шәһәрнең яңа торак микрорайоннары янында урнашкан. Рөстәм Миңнеханов филиалга тәүге килүчеләрнең берсе булды. Кабул итүгә шулай ук алдан ук хезмәт күрсәтүләрне сорап язылучылар да килде. Bütün sineyteler, Tatarşa'da söyleşir. Tatarşa, iyi. Йомгаклау сессиясендә районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләренә хисап ясалды. Быел һәм киләчәктә үтәлергә тиешле бурычлар куелды. Алар арасында 5 еллык үсеш программасы да бар. Надо разработать и утвердить программу пятилетнего развития Нижнекамского района, где должны быть задействованы как бизнес, структуры, потому что Нижнекамск является ресурсом трудовым для крупных наших компаний. Түбән Кама районы башкарма комитеты җитәкчесе Рамил Муллин шәһәрдә яңа мәдәни үзәк төзү планнары һәм Түбән Кама 60 программасын тормышка ашыру турында сөйләде. Аның төп максаты шәһәрне илнең нефть химиясе тармагы башкаласына әверелдерү. Моның өчен Түбән Камада 60 зур проект гамәлгә ашырырга планлаштырыла. Мөршидә Җихан, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары.